Моншаны яқтық. Хәзер, менә әйттем бит бая, күршеләрне чакырырга мөмкин, бунчасы булмаган кешеләрне чакырып кунак итәргә мөмкин, ул бик савап. Шуңа күрә мин мончада йомышым төшсә име, мин менә киләм, суқбактан киләм, мончага йомышым төште, ләкин мин анда кемләр барын белмим, анда кеше бармы, юкмы, кеше юк дип уйлыйм име. Шуңа күрә йола куша әмләргә. Ютәл түгел. Дияргә тиешбез жырактан. Шуннан ярты жолны җиткәннән соң без тагын дияргә тиешбез. Инде хәзер ишекне ачар алдыннан дип әмләргә тиешбез. Менә ни өчен эшләнелә бу? Бәлки ир белән хатын җуына торганнардыр мончада. Аларны оятка калдырмасын өчен яки үзең дә оятка калмас өчен әһемләргә кирәк. Син әһемләгәнне ишеткәч, тегендә бит алар җуынып утыралар, җуынып көмәтмеши шәрә килеш икесе дә. Бу сигнал электр кыңгыравы булмаган. Һәр шуннан сине тавышны ишеткәч, кеше бар алу дип булса, син киттең. Оятка калмадың. Оннан соң хикмәт нәрсәдә? Оның менә теге легендасы, аны әкияткә төреп биргән әби белән бабай. Син әһемләп кирмәсәң, анда пәриләр туеп ала. Пәриләр җунып ята торганнар, син пәриләрне күргәч, сине зәхмәт суга. Каласың син ике аяксыз, кулсыз, куркыр каласың. Пәриләрне дә зәхмәт суга. Кем әйтмешли, халык тәрбиясе менә шушылай теге куркытыбрак тәрбияләнгән. Мәсәлән, шайтан чакырасың. Яки анда тырнак кискәндәйме, бүтән тырнакларны җыярга кирәк. Чәчрәмәсен. Ни өчен дип сорыйсың әбидән? Менә синең тырнагыңда шир булырга мөмкин, башка кешенең аягына ябышырга мөмкин, шир булырга мөмкин, ковид булырга мөмкин. Менә бу әдәпкә өйрәтү. Баланың күңеленә кирип каланың җине. Мин бит хәзер менә җиннәргә ышанмыйм, мин менә мине шулай әйтәләр, син пәрисуа әмләмәсәң.